Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссалату вәссәламу аля расулихи Мухәммәдин вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәналәребез һәм мактауларыбыз булса иде. Сөекле пигамбәребез Мөхәммәд салләллаһу аләйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Сезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте ирешсә иде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы җыелышларыбызны, шушы тыңлаган вәгазьләребезнең бәрәкәтләрен бирсә иде. Бүгенге сөйләнәчәк, инша Аллаһ, вәгазь бәрәкәт турында була. Дөньядагы бөтен кешеләр дә, нинди генә диндә булмасыннар, кем генә булмасыннар, олымы ул, кечеме, яшьме, картмы, саранмы, юмартмы, баймы, фәкыйрьме, бөтенесе дә тормышларының бәрәкәтле булуын тели. Ә нәрсә ул, җәмәгать, бәрәкәт? Менә кайвакытта без әйтәбез, мөбарәк булсын, диеп. Мөбарәк булсын. Сезнең көннәрегез мөбарәк булсын. Бәби туа. Бәхетле, тәүфиклы булсын. Бәрәкәтле тормышлар бирсен Аллаһ Тәгалә дибез. Тәбриклим дип әйтәбез, шушы ук тамыр сүз, тәбрик итәм. Мөбарәк булсын. Ягъни аның файдасы күп булсын. Әз булса да, файдасы күп булсын, бетми торган булсын, дәвамлы булсын дигән сүз була. Ягъни, әгәр дә Аллаһ Тәгалә малга, кешенең тәненә, малына, акчасына, машинасына, өенә һәм бөтен дөньяда кеше куллана торган бөтен нәрсәгә әгәр дә бәрәкәт бирсә, Аллаһ Тәгалә ул әйберләрне файдалы кыла торган була һәм ул кешегә гел файда китереп тора. Әй, бәрәкәтле дә булды бу, дип әйтәбез. Бәрәкәт дигән сүз, ягъни Аллаһ Тәгалә шушы ризыкны җибәрми, шушы биргән байлыгын еракка җибәрми, синең тирәңдә туплап тота дигән сүз. Һәм без әйтәбез, Бәрәкаллаһ, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип. Шуңа күрә, әгәр дә кешегә теләк теләгән вакытыбызда Бәрәкаллаһ дип әйтергә өйрәник. Бәрәкаллаһ. Мәсәлән, инша Аллаһ дигән сыман, Аллаһ теләсә. Маша Аллаһ, Аллаһ Тәгалә ни теләсә шул дигән сыман. Бәрәкаллаһ дип әйтергә өйрәнергә кирәк. Моның өчен җәмәгать китаплар укырга кирәкми. Бәрәкаллаһ, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип әйтергә кирәк. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең исеме белән бәйле булган бөтен нәрсә бәрәкәтле була. Җәмәгать шуны истә калдырырга кирәк. Аллаһ Тәгаләнең исеме белән. Аллаһ Тәгалә әйтә, Тәбәрәкә исму раббика зул җәлали вәл икрам ди. Коръәндә, Ар-Рахман сүрәсендә. Тәбәрәкә исму раббика зил җәлали вәл икрам. Хөрмәт иясе булган, олуглык, бөеклек иясе булган Аллаһ Тәгаләнең исеме мөбарәк ди, бәрәкәтле ди. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне үзенең исеме белән бәйләгән. Әгәр дә без, мәсәлән, Бисмилләһ дип әйтеп, Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтеп, ризыгыбызны Кабабыз икән, ризык ашыйбыз икән, су эчәбез икән, бисмилләһ дип әйтеп, бу ризыкны Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле кыла. Менә ни өчен хайваннарны чалган вакытта да, кош-кортларны чалган вакытта да бисмилләһне әйтергә кушкан Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә бисмилләһне әйтмәсәң, ул вакытта ул ризыкның, ул чалган хайван бөтенләй бәрәкәтсез генә түгел, ул харам була. Аның җәмәгать шушы аның шушы ризык ризыкны Аллаһы Тәгалә харам кыла исемен зикер итмәгән өчен. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Ва ла та'кулу мимма лам юзкар исмуллаһи алейхи". Аллаһы Тәгаләнең исеме әйтелмәсә, ул хайванның итен ашамагыз, ди Аллаһы Тәгалә. Бәрәкәтсез генә түгел, харам була. Шуның өчен җәмәгать ишектән кергән вакытта да, чыккан вакытларыбызда да. Киемне кигән вакытларыбызда да, машинага утырган вакытларыбызда да, бөтен изге эшләребезне эшли башлаган вакытта гел бисмилләһ дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләнең җәмәгать бөтен Аллаһ Тәгалә белән бәйле булган бөтен әйбер бәрәкәтле була. Әгәр Аллаһ Тәгалә кушкан булса, ул бәрәкәтле. Намаз бәрәкәтле. Синең тормышыңа бәрәкәт китерә. Рамазан аенда ураза тотуың бәрәкәт китерә. Хаҗга баруың бәрәкәт китерә. Садака бирүең бәрәкәт китерә. 100 сумнан бер сумын бирдең икән, 99 гына калды. Кая монда бәрәкәт дип уйларга мөмкиннәр кайбер кешеләр. Аллаһ Тәгалә анарга әйләнеп кире кайтара уны белән җәмәгать. Карагыз, садака турында Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Мәсәлү лләзина юнфикуна әмваләһум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хаббатин Аллаһ юлында садака бирүчеләрнең ди биргән садакаларының мисалы бер орлык утырткан сыман. Бер бодай орлыгы. Бер бодай орлыгын утырткач күпме була, җәмәгать? Әгәр утыртмасаң, яки син аны Ашап бетерәсең яки ул чери, юкка чыга. Ә утыртсаң, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әнбәтәт сәб'a сәнәбилә, фи кулли сумбуләти миәту хәббә. Ул, ди, җиде башак чыгарды, ди, башак, колосок. Җиде башак, җи, һәрбер башакта 100 бөртек, ди. Күпме була, җәмәгать? 700. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин сезгә, ди, аның, ди, әҗерен дә, ди, һәм сезнең биргән малыгызның, ди, бәрәкәтен бирәм, ди, арттырып, ди, сезгә, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, садака биреп мал кимеми икән. Тормышыбызның да бәрәкәте арта. Һәм менә, җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ни өчен ахырзаман алдыннан вакыт тизәер, ди. Хәзер олысыннан, кечесеннән сорасаң да, бөтенесе әйтә, җәмәгать. Вакыт бигрәк тиз уза, ди. Әллә ул олы кешеләргә генәме, әллә яшьләргә генәме дип уйлыйсың, бөтенесеннән сорап карыйсың, вакыт тиз уза. Менә, җәмәгать, сигезенче уразага кердек, әлхәмдүлилләһ. Ни өчен вакытның Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен ала? Ахырзаман алдыннан вакыт тизәер, сәгатьләр шулай ук йөри, 24 сәгать, ләкин вакытның Кая чапканлыгын без үзебез дә сизмичә калабыз кайвакытта, җәмәгать. Ул сер түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, тәкарубуз заман, ягъни вакыт тизәер ди, вә тәкарубул әсвак, һәм базарлар якынаер ди. Карагыз, җәмәгать, ишектән чыктың кибет. Адым саен диярлек, пәйгамбәребез әйтте, кибетләр якынаер һәм вакыт тизәер. Вакыт тизәер, ягъни нәрсә бу? Бәрәкәте юк вакытның дигән сүз. Вакытның бәрәкәте ни өчен юк? Чөнки җәмәгать дөнья өчен кеше бөтен нәрсәсен бирергә әзер, дөнья куа ул, җәмәгать ахирәтен кайгыртмый. Ә дөньяның бәрәкәте кайчан була? Аллаһ Тәгалә Коръән белән гамәл кылган вакытта ди. Коръән белән әгәр дә адәм баласы яшәсә, ул вакытта бу дөньяны, дөньяның тормышының бәрәкәте. Бәрәкәтле, ягъни файдалы кыла Аллаһ Тәгалә безнең көннәребезне дә, төннәребезне дә, айларыбызны, елларыбызны, бөтенесен бәрәкәтле кылачак. Шуның өчен җәмәгать, аның җәмәгать безнең э, кулыбызга Аллаһ Тәгалә кодларны тапшырган. Менә мин сезгә бүген э, Әл-Әгъраф сүрәсенең 96 аятен укып Тәрҗемә кылып тәфсир кылмакчы булам иншалла. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсә иде һәр барчаларыбызга да. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Әл-Әгъраф сүрәсе. Тәфсирен алып үзегез дә укып укый аласыз. 96 аят. Вәләү әннә әһләл кура аману ваттакау лафатахна алейхим баракатин минәс самаи вәл ард, вәләкин кәззәбу фаахазнахум бима кану яксибун. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә. Әгәр дә ди, карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шарт куя, шарт. Нәрсә ул шарт? Ул условие. Бөтенебез дә условие куярга яратабыз, җәмәгать. Менә син шушыны эшләсәң, мин сиңа шуны эшләрмен. Аллаһ Тәгалә дә шушылай дип әйтә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бит вәгъдәсендә торучы. Инналлаһ ла юхлифул ми'ад. Аллаһ Тәгалә вәгъдәдә торучы. Кеше вәгъдәсен бозарга мөмкин яки онытырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә, Вә лә ядиллу раббука вә лә янса. Синең Раббың адашмый да, буталмый да һәм онытмый да, ди. Һәм җәмәгать Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, шәһәрдә һәм авылда яшәүче халыкларга, кешеләргә. Нәрсәне вәгъдә итә Аллаһ Тәгалә? Бәрәкәтле тормышны. Бәрәкәтле тормыш булсын өчен ике шартны үтәргә куша Аллаһ Тәгалә. Ике генә шарт. Ун да түгел, йөзне дә түгел. Аллаһ Тәгалә ике шарт куйган. Ике шарт. Условие. Мин сезгә бөтен тормышыгызны бәрәкәтле итәм, ди. Бу аятның мәгънәсен баштан укып китәм. Әгәр дә авылларда яки шәһәрләрдә яшәүче халыклар, ди, иман китерсәләр, ди, Аллаһка ышансалар, ди, вәттәкау һәм тәкъва булсалар, бу икенче шарт. Беренчесе иман, икенчесе тәкъвалык. Беренчесе Аллаһыга ышану һәм икенчесе тәкъвалык, Аллаһ Тәгаләдән курку, Аллаһ кушканча яшәү. Ләфәтәхнә алейһим, Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларга ачар идек, нәрсәне ди? Ләфәтәхнә алейһим бәракәтин. Без аларга, күр, җәмәгать, карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Бәрәкәтләрне бирер идек, ди. Без аларга бәрәкәтләрне ачар идек, ди. Ә ул җәмәгать бүгенгесе көндә бикләнгән, бикле. Аллаһ Тәгалә аны ача, әгәр дә без шушы ике шартны үтәсәк. Бер генә бәрәкәт түгел, Аллаһ Тәгалә күплек санда. Бәрәкәтин. Кайдан ачар идек ди? Ул бәрәкәт ишекләре, җәмәгать, күктә дә бар һәм җирдә дә бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аны күкләрдән ачар идек, күкләрдән, күкләр җиде кат. Ничек бәрәкәт, җәмәгать, ничек ачыла аннан бәрәкәт? Догаларыбыз да кабул була, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә калебләребезгә, күңелләребезгә, тормышларыбызга иминлекне дә төшерә, тынычлыкны да төшерә. Иң мөһим әйбер, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең кулында иң мөһим әйбер безнең күңелләребездәге тынычлык. Без аны күп тапкырлар, җәмәгать, исбат иттек инде үзебез өчен. Күңел тынычлыгы, калебең тыныч булуы, рәхәт яшәвең шунда гына була, җәмәгать. Тирәбездә әллә нинди мал, әллә нинди киемнәр, әллә нинди дворецларда яшәргә мөмкинбез. Күңелеңдәге Аллаһы Тәгалә тынычлыкны алса, синең инде бернинди тормышыңның яме калмый. Шуңа күрә бәрәкәт ул күктән төшә торган мул яңгырларда, шифалы яңгырларда һәм догаларыбызның кабул булуы, иминлекнең, тынычлыкның, тормышыбызның ямен Аллаһ Тәгалә шушылай күктән төшерә һәм җирдән дә ачар идек, ди. Шифалы, сезнең өчен шифалы булган чишмәләрне дә чыгарабыз, җиләк-җимешләрне дә үстерәбез, печәннәрне дә уңдырабыз, сезнең өчен дип бөтен уңайлыкларны булдырабыз, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Җирдән ачабыз, ди, һәм күктән дә ачабыз. Хәтта синең җирең уңдырышсыз булса да, Таш белән балчык булса да, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә ул җиргә бәрәкәт бирә. Ләкин шартын үтәргә кирәк. Беренче шарты иман, икенче шарты тәкъвалык. Ләкин, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, вәләкин, бу татар телендә дә бар ләкин, вәләкин кәззәбу, ләкин ди адәм балалары, адәм балалары Коръән белән гамәл кылудан баш тарттылар, ди. Коръән белән яшәүдән, Аллаһ кушканча яшәүдән баш тарттылар. Бу минем сүзем түгел. Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Кәззәбу, кәззәбу, ягъни ялган дип әйттеләр. Ялганга тоттылар. Алай яшәп булмый. Ул элек булган ул моннан 1400 ел элек ул кешеләргә яраган, хәзергесе вакытта заман бүтән, хәзер алай яшәп булмый, дип әйтәләр. Аны бит Мөхәммәд үзе язган, дип әйтәләр. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Шагыйрь булган, шагыйрь булмаган җәмәгать Аллаһ Тәгалә аны шагыйрь димәде. Ва ма алламнаху шигъра ва ма янбагый ләһу. Ул шигырь сөйли торган булмаган, гомумән. Рифма белән сөйли алмый. Һәм укый да, яза да белми торган кеше булган. Җәмәгать, анарга дәлилләр күп. Ялган дип әйттеләр. Аннан кайткан кеше юк, үләсең дә бетәсең, дөньяда бер генә тапкыр яшибез дип әйттеләр. Фәахазнахум. Фәахазнахум бима кану яксибун. Без аларны ди, без аларны газап белән ди яныбызга алдык ди аннары соң ди. Газап белән ди. Каты газап җибәрдек. Дөньяда вакытта кая инде монда бәрәкәт, җәмәгать? Бәрәкәтне ала да Аллаһ Тәгалә, җәза җибәрә. Менә бүгенгесе көндә күреп торасыз, күзебезгә күренми торган, микроскоп белән генә карасаң күренә торган дошманны Аллаһ Тәгалә җибәрде. Гаскәр, Аллаһ Тәгаләнең гаскәре. Кем каршы тора ала? Беркем дә каршы тора алмый. Бернинди коралың да, бомбаларың да, самолетларың да, ядерный, атомный бомбалар берсе дә файда итә торган түгел. Аллаһ Тәгалә аның урынына бәрәкәтле тормышны алып, фәахазнахум бима кану яксибун. Нәрсә өчен ди? Мин аларга шушы газапны бирдем ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин шулай теләдем, мин аларны шушылай һәлак итәргә теләдем дип түгел. Аллаһ Тәгалә хаксызга беркемне дә рәнҗетми. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәахазнахум бима кану яксибун". Кәсеп иткән гөнаһлары өчен ди, мин аларны алдым ди. Гөнаһлары өчен алдым ди, газап белән ди. Ләкин дөньяда вакытта Аллаһ Тәгалә кай вакытта кешеләргә тәүбәгә килсеннәр дип, вакытлыча гына әз генә үзенең газабын җибәрә. Чир беләнме, менә шушы вируслар беләнме, корылык беләнме, кырау суктырыпмы, җил белән җимерепме, кар бураннар яудырыпмы, ягъни без аны нәрсә дип әйтәбез? Катаклизм, природные катаклизмы. Ягъни бу җәмәгать природа үзеннән үзе бернәрсә дә эшләми. Аллаһ Тәгаләдән башка агачтан яфрак та төшми. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләгә ялварырга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән сорарга. Ә җәмәгать иман китерү һәм тәкъвалык ул нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең үзенә барлыгына, берлегенә, ул гына гыйбадәткә лаеклы икәнлегенә ышану, аның сүзенә ышану, аның пәйгамбәрләренә ышану, аның менә шушы китабы, Аллаһ Тәгалә китабы икәнлегенә ышану, ахирәт көненә, җәннәткә, җәһәннәмгә ышану, андагы гөнаһларны һәм изгелекләрне үлчи торган үлчәүнең барлыгына ышану. Гамәл дәфтәрләре биреләчәк, шушыларга ышану, уң ягыбызда һәм сул ягыбызда язып торучы фәрештәләр бар, аларга ышану, камерага төшереп торган шикелле төшереп торалар. Аллаһ Тәгаләнең менә шушы әйткән әйберләренә, хәбәрләренең барысына да ышану иман дип атала. Аллаһ Тәгаләнең Кушканнарына ышану, менә шушыны кушкан дип, һәм тыйганнарына чын күңелеңнән ышану. Һәм шуннан соң моның белән генә эш бетми, җәмәгать, вәттәкау, һәм тәкъва булырга. Тәкъва нәрсә ул? Ул Аллаһы Тәгаләнең менә шушы әмерләренә буйсынып яшәү. Әгәр ишеттең икән, җәмәгать, ишеттең Аллаһ Тәгаләнең әмерен. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтте, процент харам, процентка алма, кредит алма. Алма. Бирмә дә, алма да. Ул харам диде. Исерткеч эчү харам диде. Исерткеч эчә торган кешеләр белән утыру да харам диде. Сихыр белән шөгыльләнү харам диде, күрәзәчелек харам диде. Йолдызларга ышану, гороскопларга ышану, ягъни ширк кылу харам. Аллаһ Тәгалә генә белә киләчәкне. Боларны җәмәгать ишеттең. Аллаһ кушканнарны белдең, нәрсәләр кушкан? Намаз укырга кушты, ураза тотарга әмер итте, Рамазан аенда бер генә тапкыр, тәнебезне дә, рухыбызны да пакълар өчен, чистартыр өчен. Гомеребезгә бер генә мәртәбә булса да, көче җиткән кешеләргә хаҗга барырга кушты. Нәрсәләр болар, җәмәгать? Бәрәкәт китерә боларның барысы да. Аллаһ Тәгаләнең бөтен эше, бөтен кушкан гамәлләре, тыйганнары, тыйганнарыннан тыелу безгә бәрәкәт китерә. Хатын-кызларга Аллаһ Тәгалә гаурәтләрен капларга кушты, яулыктан йөрергә кушты, изүләрен капларга кушты. Хатын-кызның бөтен җире гаурәт диде, битеннән һәм кулларыннан кала. Үзенең кияүгә чыгарга Ярый торган туганнарына, туганнар төрле була, кияүгә чыга торган ярый торган туганнарына башка җирләрен күрсәтмәсеннәр диде. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Никахы харам булганнарга гына ярый диде. Чәчләрен, изүләрен, кулларын күрсәтергә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең әмере. Бу бәрәкәт, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә шушы хатын-кызның тормышына, әгәр дә үтәсәң. Җәмәгать, бәлки баштан авыррактыр. Ләкин бәрәкәткә ирешер өчен Аллаһ Тәгалә шушы ике код бирде, үтә шушыны. Җәмәгать, кеше чирләсә, анарга укол. Назначать итәләр, укол. Укол кадаганда бераз чәнчи, авырта да торгандыр, ләкин ул бит сине терелтә, шифа була сиңа. Аллаһ Тәгаләнең җәмәгать Коръәне ул безгә шифа бирә торган, бәрәкәт бирә торган әйбер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы бәрәкәтле булган айда, Рамазан аенда безгә, һәр барчаларыбызга да Аллаһ Тәгаләгә тагын да күбрәк якынаерга, Аның кушканнарын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, тормышларыбызны бәрәкәтләндерергә һәм Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә кылган җәннәтләренә дә кыямәт көнендә ирешүләрне һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы ике шартны үтәп, иман китереп, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп һәм Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә иман китереп, аның сөннәтен тотып, икенче шартны үтәп, тәкъвалык белән Аллаһ кушканнарны үтәп, аның тыйганнарыннан тыелып яшәүләрне насыйп итсә иде. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да тормышларыбызга бәрәкәт бирсә иде. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ.